Хәерле көн, дуслар. Бүген сезнең белән Татар караш рубрикасы. Татар карашында татар дөньясындагы булган вакыйгаларның татар карашыннан сезгә сөйләп бирәбез. Шуңа күрә тапшыруыбыз 3 таянычка таяна. Ул татар турында, татар телендә һәм татар карашында. Бүген тамашачыларыбызның үтенечләрен тормышка ашырып, без сезнең белән Башкортстандагы урнашкан Бакалы районы турында сөйләшеп алыйк. Бакалы районы Башкортстан Республикасының көнбатыш өлешендә урнашкан. Район 1930 елда оештырыла. Мәйданы аның 1951 мең квадрат километр. Үзәге Бакалы авылы, Уфа шәһәреннән 175 километр ераклыкта ул урнашкан. Районда 26 мең кеше яши. Шулар арасында 51 татар авылы, татар авыллары арасында 12-се татар керәшен авыллары, 3 татар рус авылы һәм 1 татар чуаш авылы. Иң зур авыллары Иске Кырыш, Мостафа, Иске Балыклы, Камашлы Тамак, Яңа Катай, Яңа Урсай, Иске Куян һәм Куштирәк авыллары. Бакалы районыннан чыккан шәхесләр арасында иң билгеле булгай Даян Баян улы Мурзин. Аны инде күбрәк Бөек Ватан сугышы тарихы белән кызыксынучылар белә. Аның исеме республикада һәм читтә дә бик киң билгеле. Әмма Башкортстандагы аның турында бик әз кеше белә. Шәп якташыбызның батырлыгы турында озак сөйләп була. Ул Иске Балыклы авылында туган. 1941 елда Рига хәрби училищесын укырга керә. Бөек Ватан сугышы башлануыннан соң ул курсант буларак чик буенда каршылый. Каты яраланып, ул дошман кулына әсир төшә. Саугып киткәч инде әсирлектән, әсир лагереннән ул качып китә. Ватан өчен дигән партизаннар төркеменә кушыла. Аны разведка взводы командиры итеп билгелиләр. Отряд фашист тылында партизаннар сугышын актив алып бара. Фашистның танау төбендә бик кыю диверсиялар үткәрәләр. Гитлер армиясының кораллары, аэродромнары, корал складлары, күперләре һәм юллары шартлатыла. Барысына да тузаны күккә оча. Мурзин бу һөҗүмнәрдә икенче тапкыр яралана. Тыл госпиталеннән соң ул Украинадагы дошман тылына җибәрелә. Ул килгәч, монда да партизаннар хәрәкәте көчәеп китә. Аннан инде аны Мәскәү разведчиклар мәктәбенә укырга кертәләр. 1944 елда партизаннар отряды алдыннан катлаулырак бурыч куела. Мурзинны иң башта штаб башлыгы, аннары инде Янжишка исемендәге данлыклы партизаннар бригадасы командиры итеп билгелиләр һәм Чехословакия территориясына ташыйлар. Монда барлыгы 700 сугышчысы булган бригада Алман протектораты астындагы Чехия белән Моравия фашистларга каршы партизан сугышы башлап җибәрә. Аны монда Кара генерал дигән атама бирәләр. Чөнки ул яшен арттырыр өчен, исегезгә төшән 44 елны аңа 23 яшь була. Аңа ул үзе теләге белән сакал үстерә. Гитлер ярты миллионлы Алман армиясының куркудан тоткан Кара генералны тоткан яки үтергән өчен 3 миллион рейхсмарка вәгъдә ителә. Ләкин аны да тота алмыйлар. Мурзин бригадасы хәрби техникасы белән бергә 68 эшелонны, меңнәрчә фашистны, 86 стратегик мөһим күперне юкка чыгара. Аның бригадасы 16-нчы танк армиясы командиры Мюллерны әсирлеккә ала, Прага янындагы билгеле хыянәтче генерал Васовны да шулай кулга ала. Британия тикшерүчесе Джон Хауланд аны Джеймс Бонд белән чагыштыра. Ләкин Даян Баянов реаль тормышта күптән инде кино каһарманын бутаган дип укый. Һәм 1 ел элек инде бу данлы кешенең исеме Уфа шәһәре янындагы урнашкан Башкортстан чәчәкләре поселогында бик әз мәгънәле урам исеме бирелә. Һәм республикада берничә истәлекле такта куела. Быел тантаналы чаралар Кушнарин һәм Бакалы районнарында узды. Чөнки 2001 елны Даян Баян улына 100 ел булды. Бакалы районында Даян Мурзин туды, Кушнарин районындагы педагогия училищесын ул тамамлаган булган. Әмма барлык бу чаралар бик локаль район масштабларында гына узды. Һәм җирле муниципалитет башлыгыннан да зуррак кешеләр монда булмады. Уфадан югары хөкүмәт кунаклары да монда катнашмады. Бу инде исә республика хакимиятенең әлеге искиткеч кешегә мөнәсәбәте дәрәҗәсен бик ачык күрсәтә. Аңа багышланган һәйкәл дә юк һәм аңа үлгәннән соң булса да Россия герое исеме дә бирмәделәр. Бу аңа гомер буе җитмәгән нәрсә иде. Җәмәгатьчелек озак еллар моның өчен көрәште, әмма нәтиҗәсез. Сүз уңаеннан мин үзем дә 2008 елда Яшь Башкортстан оешмасы оештырган шундый акцияларның берсендә катнаштым. Без пикет ясадык һәм Владимир Путин исеменә хат җибәрдек. Һәм безгә Кремльдән озакламый җавап килде. Янәсе, Даян Мурзинның героизм факты исбатланмаган. Һәм бу исем инде Чехия һәм Словакияның күп кенә шәһәрләре урамына бирелгән кеше исеме булса да, аны мәңгеләштерелмәгән. Һәм Путин үзе дә
хәтта телекамераларның объективы астында Уфага килгән вакытта һәм Даян Мурзинның кунакка кергән вакытта ничек инде сездә герой исеме юк дип гаҗәпләнде. Димәк, бу икейөзлек ул шундый инде. Советлар чорында Даян Мурзинга Советлар Союзы герое исеме бирү өчен документлар тимәк әзерләнгән иде. Бер генә нәрсә кирәк иде. Аны үзенең милләтен алмаштырып, башкорт милләте каһарманы дип исемен алырга. Ләкин вакыт шундый була бары тик титуллы милләт каһарманы гына бирәләр иде ул заманда. Ә татарларга Башкортстанда юк. Хәтта милләтеңне үзгәртсәң дә. Ләкин Даян Баянович бик кире, үз сүзле кеше иде. Бу дөньяга килгәндә дә һәм үлгән вакытта да ул татар халкының исеме кебек үзенең дә абруен бер качан да сатмады. Бу очракта шәхси файда өчен үз милләте белән сатучы кайбер хәзерге көндәге артистларга Даян Баянович әлбәттә тигез түгел инде. Ул алардан өстәрәк тора. Шундый ук омтылышлар Рахимов чорында да булды, әмма Даян Баянович һаман баш тарта иде. Гомеренең соңгы елларында ул безнең татар чараларында бик актив катнашты. Мәсәлән, атлар үрчетүче Хәсән Идиятуллинның Иглин районындагы Сабайын туена, аннары Уфада үткән татар милли мәдәни автономиясының съездларына бик актив йөрүде. Һәр вакыт чыгыш ясады, татарлыктан бер качан да баш тартмады. Әмма ул туып үскән Балыклы авылы, аннары мәктәпне тамамлаган Иске Корыш авыллары хәзерге көндә инде башкортныкы дип атала. Даян Баян улы Ирек Майданы гәзитенә 2010 елда интервьюсында менә нәрсә диде булар турында. Балыклы борынгы татар авылы. Бездә керәшеннәр дә яшәде. Исеме тирә-якта Балыклы бай күлләргә дип бәйләп әйтелгән. Иске Корыш мәктәбендә татарча да, урысча да укыдык. Авыл кайымда 100% татар яши. Күршедә Чуваш, Керәшен, урыс авыллары да урнашкан. Башкортны күргән дә юк инде безне якларга диде Даян Баянович. Бабакаемның фамилиясе бик Мурзин булган ди ул. Аннары кыскартылган варианты гына калган. Ул авылга нигез салучылар Татарстаннан килгән татарлар дип әйтәдер әтием ди. Әти-әнием дә гомеремгә татарча сөйләште. Мине башкорт каһарманы дип әйтергә тырышсалар да, татар җырларын тыңлыйм, үз авылым, сөн буйлары, Сабан туен яратам ди. Хатыным милләте буенча белорус, бергә фашистларга каршы көрәштек. Ләкин ул минем белән дә татарча сөйләште. Бабаларыбыз да үзләрен татар дип саный. Бакалы районында 12 Керәшен авылы бар. Керәшеннәрнең саны районда 4000 тирәсе. Соңгы халык исәбен алу вакытында алар аркасында башкорт саны да артты. Хәтта Башкортстанда Керәшен башкортлары дигән төшенчәне дә кулланышка кертә башладылар. Бакалы, Ахман, Корыш-Караны, Балчыклы, Яңа Маты, Әрмәш һәм бүтән барысы да Керәшен авыллары. Бакалыда яшәүче керәшеннәр арасында минем дә танышым бар иде. Аның исеме Леонид Чернов. Ул озак еллар хукуклар яклаучысы, кеше хукуклары өчен дигән оешманың Башкортстандагы буенча координаторы иде. Ул тумышы белән менә Яңа Илек авылыннан иде. Менә 2010 елларда ул татар активистлары белән бергә шулай ук татар районнары буенча йөреп, мәгълүматлар җыйды. Халык санын алу алдыннан кайда нинди басымнар бара икәнен тикшерде. Бакалының Башкортстан газетында Керәшен авылларында башкорт дип язылу хакында Чернов аңлатма сорап Башкортстан Республикасының прокуратурасына да мөрәҗәгать иткән иде. Менә нәрсә Леонид Чернов Ирек Майданы гәзитенә ул вакытларда сөйләде. Үземнең туган һәм башка авылларда да гомер-гомергә керәшеннәр яшәде ди ул. Электән үк иген үстереп, мал үрчетеп көн күргәннәр дип сөйләде Леонид Чернов. Бакалы керәшеннәрнең башкалардан аерылып торган сөйләм теле бар, ләкин ул татарча. Бездә борынгы җырлар сакланган. Татарстанның Бермәнчек керәшен фольклор ансамбле вокалисткасы Светлана Матвеева безнең авыл кызы ди ул. Татарча сөйләшәбез, язабыз, татар китапларын укыйбыз, татар мәктәпләрендә белем алдык. Үземне Керәшен татары дип саныйм. 2002 елда берничә Керәшен авылын тоташ башкорт дип яздылар. Газетада Юлтимир Чуваш, ә Казанчы гомумән урыс авылы. Бу нинди хәл? Татар Чуваш икән. Ник аны башкорт дип язырга? Бу бит кешенең конституцион хокукларын бозу. Ничек кенә теләмәсеннәр, барысын да башкорт дип язырып битереп булмый диде Чернов. Кызганча каршы Леонид Чернов 2017 елны вафат булды. Бу шәхесләрдән башка Бакалы районында озак еллар дәвамында Белоруссиянең президенты ярдәмчесе, дәүләт һәм җәмәгать эшлекчесе Урал Латыпов, аннары абыйлы энеле шагыйрьләр Лаис белән Фәиз Зөлкарнәйләр, Башкортстанның халык язучысы Нәҗип Асанбаев туган. Нәҗип абый Ахман Керәшен авылыннан. Соңгы елларда Бакалы районындагы яшәүче татарларны сез, кыргыз, юрми кабилә башкортларының вәкилләре дип актив дәүләт пропагандасы алып барыла. Моңа каршы тарих фәннәре кандидаты Тахир Каримов
Җиде бабаңның бел, Катайлым, Башкортстанның Бакалы районы Катай авылы нәселләре тарихы дигән китап язган. Һәм бу пропаганданың ялгышларын ул фәнни яктан салып бирә. Ә инде Бакалы районы тарихына кереп карасак, Бакалы районы 1930 елның 20 августында оеша. 1935 елның гыйнварында Бакалы районының территориясе бүгенге көндәге Илеш һәм Шаран районнары составына керүче авыллар советларын тапшыру белән бәйле рәвештә кимеп китә. Мондый үзгәрешләр 1937, 39 һәм 40 елларда шулай ук була. Шул ук елларда, мәсәлән, РСФСР Югары Советы указы белән Татарстанның Мөслим районының Яңа Әбәс авылы советы Башкортстанның Бакалы районы составына күчерелә. Димәк, Татарстан оешканнан соң да татар авыллары Татарстаннан Бакалы районы составына күчертелә. Соңгы 2 ел арасында Бакалы районы ике республика арасындагы мөнәсәбәтләр белән шулай ук бәйле булды. Төп момент монда Бакалы һәм Азнакай арасындагы яңа күпер төзү. Чөнки элекеге күпер инде хәзерге көндә бик иске һәм авыр хәлдә калган. Татарстан җитәкчеләре моны үз өстенә 50% бәясен алырга әзер, ләкин башкорт хакимияте бу проектка һәм акча бирергә чын ризалыгын күрсәтмәде. Ә сәбәп монда нәрсәдә дип уйлыйсыз? Минемчә сәбәп монда бер. Бакалыда татарлар яшәгәч, алар Татарстан белән милли, икътисади элемтәләрен ныгытмас өчен бу эш эшләнелми инде. Ләкин мин ышанам, һәм сез Бакалылар шулай ук ышаныгыз. Ак елгасы сулары аккан сыман бу заманнар үтеп китер. Һәм яңа заманнарда Бакалы районы, Бакалы татарларына да бәхетле тормыш белән яши башларлар. Ә инде кем белән бу бәхетле тормыш бәйле булу, анысы бездән торачак.